Bizim arada ana iş aylık oladan alıp 80 yaşlık Fendes abi haddi var. Fendes abi ötken yılda vardı. Ötken yıl rahatlanıp biz onu buraya yüzdük dulkınlarda yine. Ben bu yüzüne Fendes abiye tizde 80 yaş dolayı Fendes abinin yübili hürmetine yüzü yarısı diye ilan etemeyim. Allah'a tavşırdım. Haydi. Bunun tarihi bir bulay keng ettirip, zor ettirip bir 35 yıllap şamas tarihi var. Men özüm bek kanaatna şu dostlarını şulay jyılıp, rahatlanıp biz bir türlü oturalımız için. Kişeyde içerip nesam, oralarda otunda da көтөрүп келди. Men sportның байтак түрләрендә зирәк шөгыльләнеп карадым. Су минем өчен иң тушлысы. Чөнки суда yüzгәндә кеше Ходай биргән тәннең бөтен күзәнәкләре камилләшә, буланы теге үзенең конституциясе тагында дөрес функцияле. Яусуарның Аккошкөл дигән җирендә яшибез. Анда безнең тирән күл, зур тирән күл һәм кече тирән күл Аккошкөлләр бар. Иртән безнең тормыш, иртәнгән тормыш йөзүдән башлана. Ул 1 чакрым була. Иң ким дигәндәйме, иртән якта. Шуны айны төш турында гәрдә туры килсә вакыт булса, анда шулай 1 чакрым. Вайтырып кингә 2-3 чакрым йөзсәң ул инде мин ул көндә мин бушка узган көн дип исәпләмим. Әлбәттә, йөзү инде ул күңел халәте. Анда ярыш дигән нәрсә булмый тизә башлагачтан. Анда син бер-береңне тыйып, бер-берең белән бергә берсе калмады микән, арттарак калмады микән, хәле бетмәде микән дип бер-берең өчен кайгырып изә торган йөзеш бу менә шул ягы белән дә аерыла. Рәхәтләнеп, шын күңелдән йөзәргә дип киләбез. Шулай дусларча, иптәшләрчә бер аралашу формасы, бер күңел ачу формасы. Монда бернинди башка җитди мәсьәләләр куелмый. Бәлки баштагы төрле юшкыннар бәлки кими торгандыр, бер чистарына торгандыр. Бер җир табигатькә чыккач, дуслар белән аралашкач, күлне йөзеп чыккач, бер чистарына була торгандыр, тәндә генә түгел, күңелдә дә, җанда да. Балыкка йөрергә яратам. Шуңа күрә кимәне беләм. Равил абый Файзуллин әйткәч инде мин бик теләп ризалаштым һәм килеп тә җиттем. Узган ел без күлдән бер кызны тартып чыгардык, шәшеннән бата башлаган иде. Менә узган ел озын бу дигән күлдә, моннан ерак түгел. Мин үземә дә кызык, кем ничек изә микән, нәрсәләр булып бетәр микән, борчыламалар өчен. Яр кырында дуслар шулай кирәк. Алар ятим калыр. Нишләрләр алар мин булмасам дип менә кайгырып калдым мин. Суда йөзү һәм мәдәнияттә йөзү белән ничек чагыштырып буламы? Икесе бер. Мәдәниятта йөзеп тә исән калырга кирәк, әмма чын язучы булып, суда йөзеп тә исән калырга кирәк. Икесе бер төсле малай. Икесе дә хәвефле. Икесендә дә су бик чиста түгел, әйеме? Булганчыкмы ни? Әйе, булганчык. Ни өчен? Чөнки аны булгатып торучылары бар беренчедән, әйеме? Аннары соң анда теге тутырылган теләсә кем бар? Фенчеп сухыймысыз. Равил Файзуллин, менә 74 яшьлек Равил Файзуллин мине узып китсә, әйеме, йөзгән вакытта. Мин 43 яшьтә генә бит инде, әйеме? Ничек инде мин бит инде теге хурлыгын кая куям инде мин аның, әйеме? Бу Равил Файзуллин йөзүләрен без моны бер традициягә кертергә дә, әйеме, ул традициядә бар инде. Монда җыелып, аны бер сабан туе шикелле шундый язучыларның, сәнгать әһелләренең җыелып, бер аралашу урыны итәргә кирәк. Чөнки безнең иң зур проблема нәрсәдә? Без аралашмыйбыз үзара, әйеме? Менә малай. Кайфың, хәлең? Evet. Әле тагын Таулайларны. Равил абый расыкларга гына калды. Шугына. малайы. Малайы супер. Олым белән кроль белән издем. Шуңа күрә мондай сулыкта юнәлешне дөрес билгеләү. Юнәлеш буенча дөрес булмасаң, кыек-мыек, ул инде күбрәк расстояние дигән сүз күбрәк ара, күбрәк көч китә. Сызык күбрәк китә. Тормышта шулай инде. Тормышта да шулай. Сызык булса, булгарып җөрисең инде. Бер яктан бер якка. Азиз, битен компьютер заманы, планшет, телефон, ничек син табигатькә чыга аласың шулай? Ну, минемчә, изергә ул беренчедән кызыграк, икенчедән файдалырак, әлбәттә. Хәзер компьютер заманнарда һәр вакыт компьютерда булып, ул да дөрес түгел бит. Шуңа күрә спорт белән шөгыльләнергә кирәк дип уйлыйм. Әз булса да үзебезгә бер-беребезгә кирәк икән әле дигән уй туа. Ну, тегеләргә кирәкми инде барыбер.
Yok, anары суда yüzгәндә ул сизәсең, теге бер-береңә теләктәш булып барасың. Бата башласам мине коткаралар әле дигән уйда бар. Әйтәм мин быел Шундай шанышта бар әле миндә сиңа. хәтта шундый шанышта бар. Быел беренче тапкыр шул кадәр yüздем бит инде. Мин үз гомеремдә ул кадәр километрлар су yüзгәнем юк.